Әзиз ватандашларыбыз, тырыш халкыбыз, күренекле якташларыбыз, хөрмәтле матбугат хезмәткәрләре, укытучылар, әти-әниләр, кадерле балалар, сезне якынлашып килүче яңа ел белән тәбрик итәм. Яңа елга аяк басканда, узган елга нәтиҗә ясап, уңышларны барлыйсы, алга яңа максатлар билгелесе килә. 2021 елда нәтиҗәле вакыйгаларга бай булды. Туган якны өйрәнүче буларак, җирле җитәкчеләр, әти-әниләр, укучыларым, гаиләм белән бергә яңа проектларны гамәлгә ашырдым. Хатын-кыз Милли илһам чыганагы исемле профессиональ бәйгедә җиңүче булдым. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан үткәрелгән татар телендә белем бирүче педагогларга грантка ия булып, районыбызның күренекле шәхесе хакында Иршат Закир улы Закиров күп кырлы талант иясе исемле аналогы булмаган документаль фильм чыгардык. Күренекле якташыбыз, педагогика фәннәре докторы, Казан Федераль университеты географик һәм экологик белем бирү теориясе һәм методикасы кафедрасы профессоры, табигый фәннәр буенча Россия академиясенең академигы Җәүдәт Абдуллович Хөсәеновның Мәйдан журналында басылып чыккан «Яшьлегем хатирәләре» исемле повестен дәрес конференциядә укучыларым белән бик яратып укып анализладык. Әсәр геройларыннан үрнәк тә, гыйбрәт тә алдык. Күп телле белем бирү шартларында яшь буынның экологик мәдәниятен формалаштыру исемле Бөтен Россия фәнни практик конференциядә якташларыбыз иҗаты аша яшь буынның экологик мәдәниятен формалаштыру исемле хезмәтем белән чыгыш ясадым. Конференция материаллары профессор Җәүдәт Абдуллович редакторлыгында төзелгән җыентыкка тупланды. Татарстанның үрнәк гаиләләре белән бергә Казан Кремлендә кунакта булу вакыйгасы Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында үткәрелгән иң истәлекле мизгелләр булып, гаиләбез тарихына алтын хәрефләр белән кереп калыр. Тормыш иптәшем, Россия Федерациясе мәгарифенең мактаулы хезмәткәре, физика укытучысы Шамил Хәсиятуллович белән бергә менә инде 33 ел буе Мәгариф журналыннан нәтиҗәле файдаланып эшлибез. Яшь буынга белем һәм тәрбия бирүдә Мәгариф журналы әйтеп бетергесез мөһим ярдәм итә. Без, Чүпрәле районы укытучылары, яңа елга да өстәл журналларыбыз Мәгариф, гаилә һәм мәктәп белән бергә керергә әзерләндек. Яңа елда барыбызга да ныклы гаилә җылысын тоеп, саулык, күтәренке кәеф, күңел тынычлыгы белән яраткан хезмәтебездән тәм табып, нәтиҗәле итеп эшләргә, тырышлыкларыбызның әҗерен күрергә насыйп булсын.